Ушқы-түшқыш фажиға әліге йортта була 23 ғинвар күнні бириде 18 һәм 20 яшьлек 2 кызның мәйтін табып алалар. Аңа кадар туганнары һәм дуслары әле 3 көн генә өйләнешкән Алсу һәм Тимурның туйларын билгеләп үтә. 20 ғинвар көнне яшьләр рәсми рәвештә үзләренең никах көнен теркәгәннәр. Никахларында утырдым у баланы, кутладым, ниттем, сокландык шул хәтле. Алсу Сабашникованың якыннары бу хәлгә һаман ышана алмый. Әле 3 көнлек кенә туганнары аның туенда йөргән. Бүген яшь парны соңгы юлга озаталар. Алсу турында әнисенең туган апасы ачык, игелекле бала иде дип искә ала. Ягымны әйбәт бала, шул хәтле кадерләп кенә карадыр. Кызның нәселебездә кызлар әз булгач менә асы уйнанып. Алсу гаиләдә икенче бала булып туган, абыйсы бар. Элек кыз бөер авыруы белән ширләгән. Аны дәвалау өчен бөтен авыл белән акча да җыйганнар. Шундый трагический, шундый кыз. Шуны күпме нидән үлемнән дә әйткәндәй алып калып, әнисе, әтисе безнең авыллар белән булышып. Алсу Мәләкәс урта мәктәбен тәмамлаган, рәсми рәвештә бер кайда да эшләмәгән. Күршеләре әйтүенчә, кыз маникюр ясаучы булып эшләгән. Яхшы укыды мәктәптә. Тормышта һәр вакыт тыйнак. Пөхтә кеше белән аралашкан булды. Тикшерүчеләр фаразы буенча әлеге канлы вакыйга яшь парларның бер-берсен күрә алмавы сәбәпле килеп чыккан. Якшәмбе иртәсендә туйга дип килгән кунаклар таралышкач, кияү хатынын һәм аның туганнан туган сеңлесен үтерә, соңыннан үзенә дә кул сала. На стоянке в Елабужском районе в автомобиле обнаружено тело. 25 яшьлек егетнең үле гәүдәсе Алабуга районында автомобиль эчендә табыла. Әлеге факт буенча Татарстан тикшерү комитеты тарафыннан 2 яки аннан да күбрәк кешене үтерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Тимур Прохоровның әтисе бу хәлгә һич тә ышана алмый. Алар берничә ел очрашып йөргәннән соң узган елны никах укыттылар. Матур гына яшәделәр. Быел туйлары булды ди. Алар бер-берсен бик яратты, ышанып табылмый. Фаҗигале үлем булуга карамастан ир белән хатынны бергә җирләделәр. Алсуның туганы 18 яшьлек сеңлесен Сабринаны туган шәһәрендә Ижауда соңгы юлга озаттылар. Тукай районыннан Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.